الحمد لله الذي هدانا للإيمان والإسلام وفضل الجمعة على سائر الأيام كما جاء في الأخبار أن الجمعة سيد الأيام أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة موصلة إلى دار السلام وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الأنام صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه البررة الكرام خصوصا منهم على أبي بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان ذي النورين وعلي المرتضى الأئمة رضوان الله تعالى عليهم أجمعين أما بعد أيها الناس أوصيكم بالتقوى الله عز وجل ونفسي أولا بالتقوى الله قال الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون صدق الله العظيم وقال النبي صلى الله عليه وسلم بني الإسلام على خمس شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وحج البيت وصوم رمضان صدق رسول الله أما بعد Ошбу ислам юлын, дин юлын үзенең яшәү үрнәгендә күрсәтеп калдырган Пәйгамбәребез Мухаммад Мустафа саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә, аның әһле бәйтенә, сәхабәләренә күңел түрләребездән чыккан салават шәрифләребез ирешеп торса иде вә һәм дә ошбу җомга көнен олуглап, Алла Субханаһу ва Тааляның әмеренә буйсынып, ошбу мөбарәк йорт Аллаһ Аллаһ йортына җыелган мөэмин мөселман кардәшләрем, Алла Субханаһу ва Тааля һәрбарчаларыбызның ошбу дөньяда бәндәчелек белән белеп һәм белмичә кылган зур һәм кече гөнаһ хаталарыбызны, ялгышларыбызны, кимчелекләребезне Үзенең киң мәгъфирәте белән ярлыкаса, гафу кылса иде. Инде барча хәмед-сәнәләребез, олуглауларыбыз, шөкерләребез Безләрне юктан бар кылып, тәрбияләп, нигъмәтләндереп торучы Раббыбыз Аллаһка ирешеп торса иде. Чыннан да Аллаһ Субханаһу ва Тааля шушы дөньяда кешегә төрле нигъмәтләрен бирде. Ул аны аларны юктан бар кылды. Аларны аларга яратучы газиз әти-әниләрен, бала бала вакытта яратучы газиз әти һәм әниләрен бирде. Үсеп җиткәннән соң аларга газиз балалар белән бүләкләде. Һәм инде бигрәк тә зур нигъмәт, ул да булса безнең шулай ук сәламәтлек нигъмәтләре. Һәм шулай ук иң зур нигъмәт, ул да булса тәүфик, һидәят, истикамәт, туры юл нигъмәтләре. Һәм чыннан да кешегә шушы дөньяда шөкер итеп яшәүче кешегә бөтенесе дә җитә, әгәр дә аның сәламәтлеге булса, әгәр дә аның иманы булса. Ә нәрсә соң кешегә җитмәскә мөмкин? Әлбәттә, ул инде күңел тынычлыгы җитмәскә мөмкин, әгәр дә аның иман ныклыгы булмаса. Һәм инде менә шушы күңел тынычлыгы өчен безгә кирәк иман нигъмәте. Кемгә Алла Субханаһу ва Тааля шушы юлны күрсәткән, туры юлны күрсәткән, ул инде бәхетле, ул аны үзенең тормышында сизә һәм инде шушы юлдан тайпылудан, агулы еланнан курыккан кебек курка. Һәм инде Алла Субханаһу ва Тааля шушы юлны күрсәтте һәм шушы юлны өйрәтеп калдырды. Үзенең сөекле пәйгамбәр, сөекле пәйгамбәре Мухаммад Мустафа саллаллаһу алейхи ва сәлләм аша. Һәм инде пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтте: Буния исламу аля хамсин, ягъни ислам биш нәрсәдә нигезләнә. Ул да булса шәһадәти ан ла илаһа илляллаһ, Аллаһтан башка илаһ юк ва анна Мухаммадар расулуллаһ, һәм пәйгамбәребез Мухаммад Мустафа саллаллаһу алейхи ва сәлләм Аллаһның илчеседер дигән сүзләрне әйтү һәм күңелең белән ышану, вә икамис-салә, шулай ук намаз торгызу, биш вакыт намаз турында сүз бара, вә итаиз-зәкә, һәм зәкят түләү, вә хаҗҗил-бәйт, һәм хаҗ кылу, вә сауми Рамадан, һәм Рамазан аенда ураза тоту. Һәм инде менә шушы зур, бөтенесе дә зур гыйбадәтләр, намаз уку, зәкят түләү, хаҗ кылу һәм Рамазан. Инде без сезнең белән, инша Аллаһ, һәрберебезгә мәгълүм булганча, шушы зур гыйбадәтләрнең берсе Рамазан аена аяк атлыйбыз. Һәм бүген бүгеннән безнең инша Аллаһ тәравих намазлары башланып китә. Иртәгәдән уразаның беренче көне инша Аллаһ вә Тәгалә күптән көткән, көтеп алган. Бәйрәм ае, ураза ае, аена аяк басабыз. Алла Тәгалә һәрберебезгә насыйп итсен исәнлектә, саулыкта, тазалыкта, байлыкта шушы айларны каршылап, аны камил рәвештә үтәп чыгарга Алла Тәгалә насыйп итсен. Инде ураза тотуның хөкеме, әлбәттә, фарыз хөкемендә. Ягъни һәрбер мөселман булган, балигълык яшенә ирешкән һәрбер мөэмин мөселман, мөэмин мөэминә кешеләре өчен, бәндәләре өчен Шушы айда ураза тоту фарыз, ягъни мәҗбүри хөкемендә. Алла Сүбхәнәһү вә Тәгалә аны Раббыбыз Алла Сүбхәнәһү вә Тәгаләнең катгый әмере булып тора шушы ураза гамәле, ураза гыйбадәте, чөнки Алла Сүбхәнәһү вә Тәгалә моның турында хәбәрләр хәбәрләр җиткерде. Шушы хәбәрләрнең берсе Әл-Бәкара сүрәсенең 183 нче аятендә һәм икенчесе 185 нче аятендә килә. Менә шушы аятьләр белән танышып китик әле сезнең белән. Бисмиллаһир рахманир рахим. Я әйюһәлләзина аману кутиба алейкумус сияму кама кутиба алалләзина мин кабликум ләалләкум тәттәкун. Садакаллаһул азим. Әй иман китергән бәндәләр, ураза тоту сезгә кадәрләргә дә фарыз булган кебек, сезгә дә фарыз булды. Бәлки сез Аллаһ Тәгаләдән куркырсыз, аңа тәкъва булырсыз. Әл-Бәкара сүрәсенең 183 нче аяте. Алга таба икенче аять, Әл-Бәкара сүрәсенең 185 нче аятендә мондый хәбәр килә. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Шәһру Рамадан аллази унзила фихил Куръан һудан линнаси ва байинатин минал һуда вал фуркан. Фәмән шәһидә минкумуш шәһра фәльясумһ. Садакаллаһул азыйм. Рамазан аенда Рамазан аенда ачык дәлилләр илә һидаять юлын, туры юлны күрсәтүче, ялганны хаклыктан аеручы Коръәни Кәрим иңдерелгән. Сезнең берәрегез Рамазан аена ирешсә, аны ураза тотып үткәрсен, диелә Әл-Бәкара сүрәсенең 185 нче аятендә. Димәк, ураза тоту һәрбер мөселман булган, мөмкинчелеге булган, ягъни сәламәтлеге ягыннан мөмкинчелеге булган, үз акылында булган, бәләгать яшенә ирешкән мөэмин мөселман, мөэмин мөслимә, мөэмин мөэминә кардәшләребез өчен Аллаһы Тәгалә каршыннан тарафыннан булган катгый Аллаһ Тәгаләнең әмере. Һәм шушы уразаның шартларын һәрберебезгә мәгълүм, искә төшереп кенә китәм. Ул инде, әлбәттә, сәхәр вакыты тәмамланганнан соң, ахшам вакыты, ягъни кояш баеганчыга кадәр ашау-эчүдән, якынлык, ягъни җенси мөнәсәбәтләрдән тыелып тору һәм инде ният. Менә бу уразаның төп шартлары. Ниятебез инде, әлбәттә, Аллаһы Тәгалә ризалыгы өчен сәхәр вакытыннан алып, ифтар вакытына кадәр Аллаһы Тәгалә ризалыгы өчен харамнардан тыелу, ашау-эчүдән тыелу, шушы уразаны боза торган гамәлләрдән тыелу. Һәм инде ниятнең вакыты, ниятнең вакытына әз генә аңлатма кертеп китәсем килә. Ниятнең вакыты иң хәерле вакыт, әлбәттә, сәхәр вакыты. Ягъни сәхәр алдыннан, сәхәр тәмам дигән вакыт алдыннан инде 5-10 минут төгәлләсәң хәерлерәк, ашап-эчеп төгәлләп, ниятеңне кылып, инде уразага керү. Сәхәр, сәхәргә тору э, турында инде Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм хәдисе бар беләбез. Сәхәргә торыгыз, сәхәрдә дөреслектә бәрәкәт бар дигән Бухари хәдисләр җыентыгында хәбәр килә. Шуңа күрә иң хәерле вакыты, әлбәттә, сәхәр вакытында торып, бер, бер җимеш булса да ашап, ашыйсың килмәсә, тамагың тук булса дип әйтик, су булса да йотып, инде ниятләп уразага керү. Һәм аны кичтән дә кылырга ярый. Әгәр дә кеше сәхәргә тора, тормаска дип ният кылса, кичтән инде уразага керергә ниятли дә, шул ният белән инде уразага керә. Һәм кичтән дә кылынмаган булса, инде йоклап та калынган булса, әйтик, мисал өчен, ул вакытта кояш чыккан булса кеше торуына, әгәр дә сәхәр вакыты башланганнан алып, уразаны боза торган гамәлләрне кылмаган булса, төш вакытына кадәр инде шушы ниятне әйтеп куярга рөхсәт ителә. Һәм менә монда бер шушындый нечкәлеген дә әйтәсем килә, кайсыбер вакытта күрергә туры килә, мисал өчен, сәхәр тәмам дигән вакыт бар. Сәхәр тәмам дигән вакыттан соң инде бер минут та кичектермичә төгәлләргә кирәк. Сәхәр вакытына кадәр иң хәерлесе шулай була. 5 минут кала, мисал өчен, ашауны төгәлләргә кирәк. Чөнки күрергә туры килә кайчагында, әле яктырмады, әле ашарга була дип, кайсы бер кеше инде кичектерә шушы ашауны, соңга калдыра. Ә бу ураза кабул булмаска бер зур сәбәп булырга мөмкин, чөнки беләбез, онытып, онытылу белән ашалган ризык, мисал өчен, уразада икәнеңне оныту сәбәпле ашасаң, ул вакытта инде гафу ителә, кичерелә, иншалла. Ләкин ялгышлык белән ашалса, ул вакытта уразаны икенче вакытта яңадан каза кылып тотасы була, бу көн уразасы инде кабул булмау өчен сәбәп була. Шуңа күрә бу нәрсәгә инде игътибар бирергә кирәк, иншаллаһу тәгалә. Инде уразаның берничә файдасын да карап китәсем килә сезнең белән. Беләбез, кеше беренчесе инде шул ул да булса, шулай ишеткәнем бар, ул инде тасвирланганмы, юкмы, аның турында сүз бармый. Ул да булса, кешегә ниндидер гадәтне, көнкүреш гадәтенә кертү өчен 21 көн кирәк дигән мәгълүматны ишеткәнем бар. Һәм инде шулай булгач, Рамазан ае безнең 29-30 көннән килә. Һәм Рамазан аенда изгелек кылу өчен юллар ачык, чөнки шайтаннар богауда, изгелек кылу җиңелерәк бирелә кеше өчен. Менә шушы изгелекләрне үзеңнең көнкүреш гадәтеңә кертеп кую өчен зур форсат Рамазан ае. Икенчесе, ул да булса, ураза тоткан вакытта мөселман кешесе таңнан алып кояш баеганчы бер тамчы судан баш тарта һәм моның белән ул рухи яктан чыныга. Чөнки беләбез, һәрбер яктан чыныгу өчен, мисал өчен, физик яктан чыныгасы килгән кеше физик яктан авырлык күрергә тиеш. Мисал өчен, ул булсын, ниндидер күнегүләр ясый. Күнегү ясау, әлбәттә, ул авыррак. Һәм никадәр авыррак булган саен, шулкадәр физик яктан кеше чыныга. Һәм шуның шикелле рухи яктан чыныгу өчен дә, әлбәттә, рухи яктан да ниндидер авырлыклар күрү кирәк. Һәм менә бу ураза, ул инде шушы рухи яктан безнең Аллаһы Тәгалә ризалыгына омтылып, шушы, әйтик, ашаудан, эчүдән тыелып, без инде рухи яктан чыныгабыз, иншаллаһу тәгалә, изгелекләргә омтылабыз. Өченчесе, ураза тоту безгә ачлык вакытын искә төшерергә һәм шуның белән Аллаһы Тәгаләнең биргән нигъмәтләренә шөкер итүне исебезгә төшерә. Шулай ук ураза тотуның тагын бер файдалы ягын искә алмыйча булмый, ул да булса, сәламәтлегебезгә яхшы тәэсир ясый, чөнки инде галимнәр раславынча, фикеренчә, ураза вакытында организмнан анда җыелган таркалу продуктлары чыгарыла, кеше тәне бер яңарыш кичерә. Ләкин инде моның өчен, әлбәттә, ифтар вакытында да сак булырга кирәк. Шушы файданы үзеңдә булдыру өчен ифтар вакытында, вакытында инде сөннәт буенча безнең инде финик белән, җимеш белән авыз ачып, иншалла, су йотып куеп, аннан соң инде ахшам намазы укыла һәм инде шуннан соң кирәкле генә күләмдә, артыгын ашамыйча, әкрен-әкрен генә инде шулай итеп ифтар вакытында күп артыгын ашап ташлау ярамый, тыела. Һәм бишенчесе ул да булса, ураза тоту кешене сабырлыкка өйрәтә. Ә сабырлык безгә дөньяда да, ахирәттә дә нигъмәт капкаларын ача торган бер кирәкле сыйфат. Сабырлык төбе сары алтын дип әйтәләр, шуңа күрә дә. Һәм Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең хәдисе бар, ул әйтә, әйткән Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм, ураза сабырлыкның яртысы дигән Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм. Шулай ук инде ураза тоту җәннәткә керүгә зур сәбәп була. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйткән, җәннәттә Әр-Райян дигән капка бар. Кыямәт көнендә бу капкадан ураза тотучылар гына керәчәк дигән имам Бухари хәдисләр җыентыгында. Шулай ук инде беләбез, ифтар вакытында дога кылу, дога кылучының догасы кабул була. Шуңа күрә ифтар вакытында инде шушы дога кылуга да әһәмият бирергә кирәк, иншалла. Һәм инде шушы шушы вәгаземне тәмамлыйсым килә. Шушы ураза турында бер шигырь белән үзебезне шушы бәйрәм рухын күтәрә торган бер шигырь белән тәмамлыйсым килә. Җомга киче саф һава, тын гына яңгыр ява. Дымы җирләргә сеңә, күктән бәрәкәт иңә. Бер күренә, бер күмелә, күктә ай, күктә ай. Шәгъбан ае узып бара, якынлаша изге ай. Йолдызлар җем-җем итә, зәңгәр болытлар аша, Гөнаһлар кичерелә, торган ай якынлаша. Шәһәрне нурга күмеп, яңгырый кичке азан, Күңелләрне сөендереп, якынлаша Рамазан. Бергәләп руза тотсак, буш сүзләрне онытсак, Гөнаһтан арынырбыз, ныгырбыз, савыгырбыз. Саулык бир безгә, Раббым, көч бир тотарга руза, Урап узсын барыбызны хәсрәт һәм бәла-каза. Рузабыз булсын калкан, нәфестән кызу уттан, Ялганнан, гайбәт сүздән, сакласын яман күздән. Бер Аллаһның ризалыгын алырга насыйп булсын, Безнең гамәл дәфтәребез изгелек белән тулсын. Тәүбәләр кабул булсын, иманыбыз ныгысын, яңгырап азан, хуш киләсең, Рамазан. Инде Алла Субханаһу Тәгалә насыйп итсен шушы зур форсатлы булган кешеләр, мөселман кешеләре күптән көтеп торган кадерле ай Рамазан аен тиешле рәвештә кадерләп, хәерле гамәлләребезне кылып, Аллаһы Тәгаләнең ризалыгына якынаерга, Алла Тәгаләнең сөекле бәндәләре җөмләсенә ирешергә, Алла Тәгаләнең сөекле бәндәләре җөмләсеннән булырга Алла Тәгалә һәркайчаларыбызга да насыйп кылса иде, иншаллаһ. Бәрәкәллаһу ләнә вә ләкүм фил Куръәнил азыйм, вә нәфә'нә вә иякүм бил аяти вә зикрил хәким, иннәһу һуәл гафурур рахим, әл җәвадул кәрим, әл алийюл азыйм, әс-сәми'уд дуа. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. Инде әз генә игъланнарга да тукталып китәсем килә. Илдар хәзрәт инде аңлатып киткән иде. Безнең инде иншалла бу мәчетебездә тәравих намазлары бүгеннән башланып китә. Һәм бу, бу мәчеттә, иншалла, ошбу мәчеттә тәравих намазлары тиз рәвештә укылачак, кыска гына аятьләр, кыска гына сүрәләр белән укылачак. Шуңа күрә монда килүчеләр инде моңа әзер булып торырга тиешләр. Һәм монда килгәннән соң, нигә монда кыска укыла дигән инде шундый кимчелекләр әйтмәсәгез иде, чөнки кем инде озын итеп укырга тели, рәхим итегез башка шәһәребезнең башка мәчетләренә. Монсы беренчесе, икенчесе инде безнең иншалла икенде намазыннан соң Алла бирсә Коръән хатим укылачак, һәр көнне берәр җүз Алла бирсә шушы мәчеттә укылачак, Алла Тәгалә насыйп итсен. Һәм инде мөмкинчелекләре булган кешеләр шушы мәчеткә рәхим итегез, Коръәнне укырга, Коръәнне тыңларга, карап барырга, Алла Тәгаләнең рәхмәтенә өметләнергә. Һәм инде иншалла икенде белән, икендедән соң инде хатимне укыганнан соң ахшамга да ерак калмый. Ахшам намазы алдыннан кыска гына дәрес булыр, иншаллаһу тәгалә. Ахшамнан соң инде Алла бирса, ахшамнан соң насыйп итә инде Алла бирса, тәравих, тәравихка ерак калмый, тәравих вакытында инде шулай ук безнең иншалла кыска гына рәвештә 20 рәкәгать итеп укылгансын әйттек инде. Истә калганнары шушы, инде Алла Тәгалә насыйп итсен, хәерле генә үткәреп чыгарга. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم اغفر لنا ولوالدينا والمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات اللهم انصر من نصر الدين اللهم انصر من نصر الدين اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل الدين عباد الله إن الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم واشكروه يزد لكم واستغفروه يغفر لكم ولذكر الله أكبر لو كنتم تعلمون.